Камира сөйлеп береніп екен. Міне, бардым, қойттым. Әрекетті емағын деп. Ул ниндидер теге кодовый сүз шикелле. Йоғалда егітер бұл маңдыр берки. Біреуде. Дүмбесли. Меңа қалса ол ниндидер шындай мантра шикелледер. Әйме? Финанс пирамидаларына кірмегісін. Хайырлы көн дуслар, сезнең белән әкият сөйләмә тапшыруы һәм мин Камилә, шулай ук Рәмзия. Һәм мин Наилә. Без бүген иң баштагы идеяга кире кайтып, татар халык әкиятләре турында сөйләшергә булдык. Бүгенге әкият үги кыз. Кызлар, укыдыгызмы әкиятне? Ошадымы сезгә әкият? Нинди фикерләр, нинди тәэсир калдырды? Әйдәгез башта бер-ике сүз белән генә шуның турында сөйләшеп китик. Сез җавап биргәнче безнең караучыларга да бер яңалык, бәлкем инде сез моңа кадәрге чыгарылышлар карагансыздыр һәм сезнең өчен яңалык түгелдер. Хәзер сез әкиятләрнең тулы текстларын безнең Ялкын журналының сайтында күрә аласыз. Аның өчен менә бу каядыр мондагы QR-код буенча күчергә, яки видео астындагы сылтама буенча күчергә кирәк. Ничек җайлы шулай итегез, безнең әкиятне укыгыз һәм нәрсә турында сөйләшкән турында хәбәрдар булып, аңлап, кызыксынып карагыз да безгә күп итеп комментарийлар языгыз. Көтәбез. Хәзер кире кайтабыз. Сезнең Мин башлыйм. башла. Мин үги кыз әкиятен укымадым бу юлы, чөнки мин аны кичкенәдән хәтерлим. Минем кичкенә чакта бар шундый бер китап, татар халык әкиятләре дигән, һәм ул үги кыздан башлана иде. Һәм минем татар халык әкиятләре белән танышу да нәкъ менә шушы әсәрдән башланды. Һәм минем беренче аны укыганнан соң калган хис кичерешләр бик сәер иде. Бигрәк тә анда мин хәтерлим үземнең балачакны һәм мин күз алдыма китерәм, ничек яшь кыз бер әбине дөмбәсли теге себеркенең кире ягы белән 18+. Юк, сез күз алдыма китерәсез, менә мин 7 яшь булгандыр инде, бик кичкенә чакта мин юлакта уже китапларны үзем укый идем. Һәм әтиәне миңа әйтмәде. Һәм инде бала буларак ул миңа гел нонсенс кебек тоелган иде. Менә мин шул хәтердә, шуңа күрә бу әкиятне мин бик яхшы хәтерлим. Мин бу әкиятне шулай кичкенә вакытта укыйм. Һәм дөресен генә әйткән вакытта менә ул минем күз алдында иң якты, шундый тылсымлы, ниндидер менә ул ташлар, ул әбинең ул мунчалары, мин әле хәтерлим, кичкенә вакытта үз безнең мунчага төшеп, эчеп карыйм һәм баскыч буенча менеп, чыгмасында да карыйм, анда юк икән. Наилә, синең нинди фикерләрең? Бер әйтәсе килә, мин үги кызны беренче тапкыр 23 яшьтә укыдым. Кичә. Иң кичкенә вакытта шуннан да укымадым. Һәм минем шуның өчен иң беренче ассоциация Морозко иде. Һәм мин шул әкияткә кире кайттым да, мин гел Морозко белән ассоциациялыйм аны хәзер. Чагыштырасың. Гел ошаган, минем өчен бер әкият шикелле булып кайтты ул. Миңа ошады, беләсезме нәрсә ошады? Менә бу әби, ул бит ничек? Убырлы какчык? Убырлы карчык. Ул бала өчен ниндидер негатив ассоциация бит инде, аның өчен ниндидер куркыныч әйбер. Ул әби чыннан да нинди тылсымлы кеше була, нинди бүләкләр бирә ул кешегә. Әмма менә миндә андай хис калмаган, минем өчен ул әбиең нәкъ менә бәлки шул киңәшләре беләндер анда мине дөмбәслә, мине анда чәчемнән тартып ләүкәгә менгер дигән җөмләләре белән ул миндә киресенчә ниндидер негатив фикер уяткан. Чөнки мин балачага буларак, менә мин үземне хәтерлим инде 7-8 яшьтә, минем өчен ул әбинең теге өлкәннәрнең сүзе закон дип безне бит инде шулай тәрбияләгәннәр кичкенә чакта. Ниме? Әтияне сүзен тыңларга, әби бабайлар бер кайчанда начар әйбер әйтмиләр, барысы да яхшылыкка гына сиңа сөйлиләр дигән. Ничек ул шундый киңәшләр бирә ала? Бу нинди шундый начар әби? Беләсезме нәрсә, бу әкият ул балаларны картайгачтан өлкәннәрдә деменция башладына ала һәм алар теләсәң сөйләп торыгыз дип өйрәтә. Һәм хәтта менә юк, дөресен генә әйткәндә, деменция турында бу шулай итеп кына әйтү миңа бик ошаган өлеше һәм менә мәгънәсе, посыл дип әйтик инде бу әкиятдә. Ул кем генә сиңа нәрсә генә әйтмәсен, син башта ул әйберне үзен уйларга,
анализларга бу әйбер дөрес булама, дөрес булма икәнне ниндидер нәтиҗәләр ясарга һәм инде аннан соң гына ул эшне эшләргә яки эшләмәскә тиеш. Чөнки әгәр дә менә ул кызын туктау миңа шулай кушты, ул кушкачтын дөрес була инде дип тотып эшләгән булса, ул һәр хәлдә аны ниндидер начар нәтиҗәләргә китереп чыгарыр иде һәм ул бу әбигә дә булды да бит. икенче кыз шулай эшләде һәм ул ниндидер дөрес түгел фикерне үзе айыра белергә тиеш дигән уй бар бу әкиятдә. Ләкин дөресен генә әйткән вакытта, менә без бу хәзер бу фикерне без зур кешеләр буларак әйтәбез. Менә кичкенә вакытта син әйтәсең, мин ул әби турында уйлыйм, ниндидер сәер әби, ул ниндидер теләсә нәрсәләр куша, нишләп андай әйбер куша икән дип. Һәм дөрестән дә миңа калса кичкенә балалар, әгәр дә бу әкиятне укыган очракта, алар бит инде аны аңламыйлар һәм менә мин хәтта үземнең энемләремә гел кичкенә вакытта әкият укыйм. Һәм аларга әкият укыганда, алар миңа бүтән әкиятләр турында да сорыйлар иде. Ни өчен, мәсәлән, ул дию пәрин үтергән. Ул бит инде аны үтерә алган. Ни өчен ул аны үтергәмәскә карар кылган? Ул тагын кемнедер урлап китсә нишисен дип әйтәләр. Һәм нәкъ шулай ук мин күз алдына китерәм, бу әкиятне укысам, миңа әйтерләр, ник ул әби бит үзе кушкан? Ничәп аңа ошамый? Һәм ничәп ул аны эшләмәгән кызга син молодец дип ниндидер алтыннар бирә, эшләгән кызга китменнән шундый хәл буламыни дип кайтарып җибәрә, елан тоттырып ул кызны өенә. Әле без бүген иртүк кенә шушы әкият турында фикер йөрттек бит. Һәм менә минем дус кыз әйтте, менә миндә ди бар ди шундый фикер, менә бүгенге көндә миндә карт теге әбиләрдән шүрләү, ниндидер курку хисе. Бу инде теге үги кызга гына карамый, гомумән бит инде безнең убырлы карчыклар бөтенсе усал, алар бөтенсе начар, сине начарлык кына телиләр, сине бу тамакчы булалар. Һәм ул әйтә, миңа ди хәзердә ниндидер әбиләрдән миндә шүрләү бар, курку бар. Менә ул бит инде шулай ук шушы әкиятләрдән килгән. Ул баланың хәтта ниндидер әкиятләрне дөрес аңламау, хәтта менә үги кыз, мин уйламыйм, мәсәлән 6-7 яшьтәге анда хәтта 8, хәтта 10 яшьлек балалар аны дөрес аңларлар дип. Хәзер инде балалар алар акыллырак. Безнең заманда без теге әти-әни сүзе теге бер катлы булганбыз бит инде без һәм әлбәттә менә мин Камилә син белән килешәм бу очракта, менә мин хәзерге 30 яшьлек башым белән уйлаганда, әлбәттә мин аңлыйм, ул әкият чыннан да яхшы әкият. Ул убырлы карчыкта юкка гына андый әйберләр әйтмәгән. Но миңа калса балалар өчен әкият ул андый ниндидер бик теге шундай ни булырга тиеш түгел. Ничек дип әйтергә, буталчык, анда мине шуннан килеп чыгара. Кичкенә балаларга менә бардым, кайттым, ярып салынган булырга тиеш аның мәгънәсе. Менә без бу әйбер турында узган чыгарылышта гына Наилә белән сөйләшкән идек. Артык бер катлы булган вакытта ул бит кызык түгел. Гел беләсең бу нәрсә булачагын. Менә бу әкиятне син кичкенә вакытта укыганда бер тәэсир кала синдә. Мәсәлән, ул булды да инде, мәсәлән, мин лучше ниндидер таш түгел әбиләргә янына бармыйм икән. Кая кирәк аларны җитмим, ачуларын чыгармыйм икән дигән фикер калды ди, мәсәлән, зуррак үскәчтән син инде моны укыйсың да. Һәм менә без хәзер әйткән шикелле, карале, моның бит мәгънәсе уйларга кирәк, үз башым белән уйлап фикер итәргә кирәк. Кушканлыгына төгәл үтәү, ул дөрес түгел дигән уйга китереп чыгара. Һәм шуңа күрә миңа калса бу әкият, ул менә әкият дигән аңлатмага күбрәк туры киләдер, чөнки ул чынбарлыкта да зурларга да, кичкенәләргә дә төрлечә кызык. Чөнки менә балалар өчен иң беренче чиратта әкият ул фантазияны үстерергә ярдәм итәргә тиеш. Һәм бу әкият чынлап та мин аны менә минем башта әлеге әкиятнең раскадровкасы бар, һәм ул кичкенә вакытта нинди булган, хәзер дә шундый юк. Һәм ул шул воображение, фантазия, фикерләү барга килүгә ярдәм иткән. Инде ниндидер нәтиҗәләр ясау, ниндидер акыллы фикерләр бу әкияттән үзең өчен алу, бу инде үскәчрәк. Менә син сөйләгәндә минем исемә төште. Мин үги кыз әкиятен ни өчен ярата идем дигән име? Бәлки ул миңа чыннан да ошагандыр, мин аны укыйдым. Әле мин укырга өйрәнгән генә вакыт, һәм мин аны укыйдым берничә тапкыр. Belki anda şundan da приключенчик по татарча kızlar. Mojara baranda. Değil mi?
Ниндидер мажара бар эме, шыннан да. Һәм бар теге көтү, менә нәрсә булачак, алга таба нәрсә булачак. Һәм мин үземне менә искә төшердем, әйме? Интрига бар анда. Интрига, син укыйсың, һәм йөрәк шулай тип башлый кичкенә анда бәләкәй чакта, әйме? Һәм нәрсә була, һәм тизрәк укып бетерәсе килә. Шул вакытта анда бераз килә. Булда кысам ташлау китабың ди, теге ташлыйсы килми бу әкиятне ахырга хәтле укып бетерәсе килә. Исемә төште шул. Biz biraz бик каты читкә Әйдәгез киттек. йомгак турында сөйләшәбез. Ие, ул йомгак. Каяндыр ул барлыкка килде. Һәм ул гомумән юк, ул ниндидер эфемер әйбер. Нәрсә ул? Менә әйдәгез һәркем башта үз фикерен әйтсен, нәрсә ул сезнеңчә ул йомгак? Ни өчен ул кыз урман буенча барганда, тәгәре китте йомгагым, күрмәдекме абыкай көтүче һәм әлләкем әбекәй һәм кемнәрдер тагын диеп әйтә. Нәрсәгә әйтә ул сүзләрне? Чөнки чынбарлыкта бит ул йомгак юк. Һәм әле нигәдер бу кешеләр бит инсанга җавап бирәләр. Ие, күрдем кая киткәнен ди. Миңа ырышкан шикелле иде ул, сүгенгән шикелле. Тәгәре китте йомгагын дип әйтеп җибәр ал. Ул йомгак. Ул әтегесе җавап бирә. Йомгак, чыннан да йомгак, ул әкиятнең икенче өлешендә барлыкка килә. Икенче кыз урманга киткәндә ул йомгагын алып китә үзе белән. Аннары урманда ул йомгак тагын юк. Бәлки аны автор язырга гына аткандыр анда ул җөмләне. Анда ул йомгак булырга тиеш булгандыр. Тәгәре китте йомгагым. Минем өчен ул беренче чиратта минем күз алдыма килә инде. Менә адашмас өчен, әлбәттә адаша име? Ие, аны бит адаштырырга дип апаралар. Аңа бернинди йомгак бирмиләр. Мин белмим ни кирәк. Ни кирәк йомгак дуслар? Языгыз әле комментарийларда. Мин тыңламадым челси. Камила сөйләп бирә, ни кирәк икән йомгакның. Риза булмасагыз язырсыз әйдә. Менә мин былай дип уйлыйм. Менә ул кыз шундый экстремаль ситуациягә ләгәдә нишләргә белми. Һәм электән аның бит инде әтисе белән урманга барганы булган, һәм абыйлары белән. Һәм раз ул бу вакытка хәтерле өйдә торган, димәк аны моңа хәтер адаштырмаганнар. Ул кире чыккан вакытта шул йомгак ярдәмендә чыккандыр инде. Һәм ул йомгак ярдәмендә чыгып була икәнне белә. Әйе. Шуңа күрә ул үз-үзен шулай тынычландыра. Миңа калса ул ниндидер шундый мантра шикелледер. Менә ул бара да һәм әйтә: "Менә минем йомгагым тәгәрәп китте, хәзер мин аны табам, барысы да яхшы була." Шаман чыга. Мин точно чыгып китәм урманнан. Шуннан бер абый янына барып җитә дә, ул бит инде курка. Әгәр дә ул әйтсә, менә мин монда адашып калдым дип, мәсәлән, мин урманда адашсам, һәм әле анда көтүчене күрсәм, мин точно куркырым, уйларым. Ну, мин аның 60-нчы хатны буламын. Чыкмыймыннан. Ниндидер шундый фикерләр килә иде минем башыма. Ә ул үзе дә әз генә хәйләгә бара һәм әйтә: "Кара әле, мин йомгак бар, ул кайдыр тәгәрәп китте, симә бушалмасын икән", ди инде бу абыйга әйтә. Ә абый тоже начар кеше булып чыкмады. Һәм шакыра ул әйтә: ну, күрдем, давай мин сиңа ярдәм итәм", ди. "Син миңа булышасың икән, мин сиңа ат бирәм, икенчедән дә сыер бирәм, өченчедән нәрсәдер бирәм". Булар булмаган йомгак эзлиләрен икәүләш. Әйе, һәм булар бу ниндидер беләсезме, шундый шул ук вакытта менә ул мантрадан кала, медитатив эффектыннан кала, ул ниндидер теге кодовый сүз шикелле. Менә шундый теге бу мин адаштым дип бәреп әйтми. Чөнки бәреп әйткән чиракта син бит инде бу кеше алдында беззащитный булып каласың дигән сүз. Ул сине теләсә ничә тала, син адашкан икәнне белә. Ә булай син киләстә моңа: "Кара әле, минем йомгагым тәгәрәп киткән иде". Әйтәсең. Әгәр дә ул сиңа: "Йомгагың тәгәрәп киттемни синең", дип нәрсәдер әйтә башласа, син: "Күрдем бугай", дисең дә чыгып китәсең тегенең артыннан. Әнә минем йомгагым. Ә бу чиракта тегеләр бит инде нормально җавап бирәләр моңа, һәм шуңа күрә ул әйтә: "Ишул, менә ярдәм итегез әле миңа", дип. Шуңа күрә ул ниндидер шундый аларның кодовый аралашу манерасы дип кабул итәргә булдым мин үзем өчен бу әйберне. Бәлки йомгак. Һәм мантра. Тәгәри китте йомгагым. Күрмәдеңме? Барына тотабыз. Әбекәй. Күрдем. Әйе, шуннан тагын ниндидер бик кызык әйбер бар иде бит әле. Көтүләр бар иде анда, көтү сайын хайван җый бирде ул. Көтү көткәч, менә тагын тырышкан кешегә эләккән бу шундый фикерме инде. Әйе, бу әгәр дә син эшлисең икән, ялкауламыйсың икән, син бар әйберендә булачак. Шул ук вакытта ниндидер бик искиткеч эшкерсез булырга кирәк, кешенекен үзенеке булмаганга тимәскә, әби дә алтыннары ниндидер
кыйммәтле ташлар күрсәм дә аларга кагылмаска һәм шул чакта барда яхшы булачак дигән фикер. Эшләп табарга кирәк акчаны дигәнне аңлата инде бу. Безнең бит инде теге кыз ул инде юк, миңа кирәк түгел, сезнең атыгыз да, кирәк түгел миңа кәҗә дә. Ул бит инде ялкаулана һәм ул бер нәрсәсез кала. Беләсезме? Дөресен генә әйткәндә, бу барысы да бик кызык инде. Но минем сезгә карата бер шундый Хәзер мин кенә битерәм дә, менә бу мөһим әйбер бүгенге көндә. Теге ат, кәҗә мисалында финанс пирамидаларына кирмәгез. Гәзия. Сиздем, аны шул якка китәшә. Ул прям әзерләнде. Комида бит белдерде. Әкият иде бу. Һәм тормыш. Тормыш. Булай үрлешәләр. Тормыш. Ярар, яхшы. Миндә зур бер яхшы сорау бар. Әйдә. Кыз кайтты өенә. Нәрсәгә ул өенә кайтты? Аны вообще-то адаштырып калдырдылар. Һәм в смысле ул акча белән кайтты һәм бөтен кеше шундый. Ну хәзер яшә инде ярар. Аларга аны куып чыгарып, акчаларын талап алып, сыерларын, кәҗәләрен һәм башка нәрсәләрен үзләренә калдырып, аны яңадан каядыр адаштырудан нәрсә тутып торасың аларны, нәрсә комачаулый. Но булды инде, кыз бит инде үзгәрде. Ул кайтты, ул байыды. Нәрсәсе үзгәрде. Ул кайтты әйтергә. Менә күрдегезме? Сез мине адаштырмакчы булдыгыз. Балалар мискин гел, алар бөтен кешегә ышаналар бит әкият саен шулай. И бу да кайткан инде мискин гаиләсенә алып кайткан. Ул алтын көмешләрен бирәмени? Уларны алып кайткан талап алалар içinden тотып утыр кычаклап дип әйтмиләр. Но бирмәгәндер ул. Шуңа күрә киткәннәрдер. Анҗы булганда тора. Куып чыгарырлар яны алай салып. Һәм нәрсәгә шундый катлаулы сулар, нәрсәгә аны, мәсәлән, адаштырып калдырырга кирәк булган чабан кияүгә бирмәгәннәр. Чөнки булмагандыр кияү. Ул шу булмагандыр. Авылда. Юк, бик нәрсә булмагандыр дисәгез, мин әле ышаныр идем, Ну, кияүдә алышы булмагандыр. Юк, авылда егетләр булмагандыр бәлки. Берәүдә. Юк, бәлки ул бирмәгәндер шуннан да, аннан бит аны талап, бәлки талап алмаганнардыр. Алар бит инде юкка җибәрмәгәннәр, башка кызларын барсы инде алып кайт дип. Димәк, ул кайтканда әйткән, булды, менә мин хәзер сезнең янына китәм, аңа иң мөһиме булган, менә аңа күрсәтергә, менә сез мине адаштырмакчы булдыгыз, әмма мин адашмадым, менә мин киресенчә, сез мин сезгә рәхмәтле, сез мине шулай адаштырмасагыз, сез мине адаштырмасагыз, бәлки, менә адаштырмасагыз, мин алай байып кайта алмас идем. Булды, менә мин үземчә яшим диде, күршедәге бер йортка барып булмаша. Минем өчен бу әкияттән ниндидер логик йомгаклау, тамамлау җитмәде. Бу инде күбрәк зур кеше буларак. Һәм шул ук вакытта без бит бу әкият белән баланы менә сине куып чыгарган, сине ничектер җәберләгән кешеләргә ниндидер акча, мал мөлкәт туплап кире кайтырга өйрәтәбез. Бу бит инде бөтенләй дөрес әйбер түгел. Әле хәзер мин психологиягә кирип китсәм, бу инде бөтенләй, мәсәлән, заслуживать любовь, ниндидер сине яратырга хаклы, сине яратып була, син яратырлыгың бар икәнне аларга дәлилләү турындагы кайтып кала бу. Миңа калса, чөнки монда нокта куеп бетермәделәр. Анда бит әйтмиләр, ул өенә кайтканда һәм әтиләренә әйткән, мин сезнең яннан чыгып китәм һәм аерым торам дигән. Шуңа күрә әтиләре кызларының икенчесен җибәрергә кушканнар. Андый сюжет линиясе юк монда. Һәм шул вакытта, мәсәлән, ләкин кыз өенә кайтырга булмаган, ул, мәсәлән, каядыр бүтән җиргә киткән һәм үзенә шушы акчага үй сатып алган да шунда тора башлаган. Андый әйбер дә юк. Аның ниндидер принц, ниндидер анда каһарманга беркәм булмавы миңа һичшиксез ошый. Ул кызның ниндидер үзенчәлекле, тулы бер шәхес булуы миңа ошый. Ләкин аның яңадан менә бу өйгә кайтып утыруы, минемчә, ул бик уйланылмаган һәм бүгенге көндә алайтырып әкиятне бетергә ярамый. Аны башкача да әйтергә мөмкин. Киресенчә, бу балаларны тәрбияли. Менә син, хәтта синнән шулай көлсәләр дә, синнән анда адаштырсалар да, сине нәрсә эшләтсәләр дә, син кешеләргә
Рәхмәтле бул һәм түз. Yok. Sen bilişme. Sen barabar barısta yaxşı bulacaq. Sen boyayacaqsın. Sen barısta mında indi material gana tugul. Mında bu işraqta maddi baylığa məul bit başqa baylıqda bulurğa mümkün eymə. Sen barabar öz digəninə erişəcəksən, şəxs bularaq formalaşacaqsan. Həm sen dürüst etdin. Fakt tugul. Что ol bütün özünün boylığın birgən etiyen işte. Belki ol bilməyəndə. Mında bilməyəndə tugul bit məğnə. Anlısma, mında tüp fikir Mında bolaşağa özünü uylab bitirgə tiyiş. Нәрсә эшләткән ул аны? Бала уйламый да. Син аны модель буларак кабул итмә. Бу бит аларга име, син аларга инструкция бирәсең. Сине апарып адаштырдылар. Син әбиләргә карата мәрхәмәтле бул. Теләсә эшләп җирмә үз башың белән уйла. Шуна акчам булгачтын, кире шунда кайтып утыр. Менә син инструкцияң шундай. Һәм бала укый да бу әкиятне, шул инструкцияны үзенә кабул итә. Мәсәлән, әгәр дә без моны аллюзия итеп кабул итсәк, ниндидер начар хәлле гаиләләр турында әйткән чакта, мәсәлән, күп очракларда анда эчкече ата-аналар балаларын ниндидер детдомнарга бирергә мөмкин, яки бөтенләй өйдән куып чыгарырга мөмкин. Андый очраклар бүгенге көндә бик күп. Һәм менә сине әти-әнин өйдән куып чыгарса да, син көтеп, ниндидер әбиләргә булышып, bu инде ниндидер авыр физик хезмәткә метафора дип кабул итәргә мөмкин бу әйберне. Син менә шайтып тырышып, үзенең көченне түгеп, ниндидер уңышларга ирештә, барыбер алар янына кире кайтып утыр дип өйрәтә бу әкият. Һәм мине шунсы ошуны чыгара, миңа ул ошамый, һәм ничек инде без балаларга андый инструкция бирергә тиеш. Yok, күпмедер дәрәҗәдә һәрбер барыбер балалар бит инде әти-әниләр безнең татар ничек тәрбиялиләр? Балалар барыбер әти-әниләрен чыкмаска тиеш, аларны тәрбияләргә тиеш. Безнең татар гаиләләренең күбесендә әйтәләр шундый җөмлә. Балалар үскәч әти-әниләрен карарга, тәрбияләргә тиеш. Андый әйбер бар бит инде, бар. Бәлки шуннан туган шундый фикердер ул. Миңа калса. Ул яктан бу логик. Мин аның каян килеп чыкканын аңлыйм. Ләкин мин бүгенге көндә менә менталь сәламәтлек турында уйлаган, үзенең шәхси границалары турында уйлаган һәм сиңа карата нинди мөнәсәбәт булуга карап, син ул кешеләр белән үзен адаштырганнарын белмәгәндер. Әйтәм бит, алар бит бөтен кешегә ышаналар, алар бит шундый юаш, гел, менә ул бит анда бит анда җүмә юк, ул бит белми. Ул уйлыйдыр, бәлки аның абыйсаны эзләгәндер дә кайтып киткән дип. Анда бит анда җүмә юк. Юк. Ул бәлки шуннан да улаңа ышанган. Улаңа шуннан да ышанган. Бу бит инде трагедия, бу драма. Бу кытышкыч драма, бу вообще яхшы әкият түгел булып чыга бу очракта. Чөнки ул гафу итегез, эт урынына эшләгән, һәм ниндидер уңышларга ирешкәндә, ой, мискеннәр, алар мин сагынып торалардыр инде анда, дип шулар янында кире кайтып киткән. Бәлки ул шуннан да шулай дип уйлагандыр инде. Һәм бу бит инде кытышкыч тарих булып чыга, кытышкыч эчтәлекле әкият. Ни өчен алайсың да алайса, бу әкиятта вообще ниндидер тагын бер персонаж яки әби әйтергә тиеш аңа, кызым, җаным, син чынлап та үзеңне адашып калдың дип уйлыйсыңмы дип. Ичмасам әби булса да ярдәм итәргә тиеш. Ментор. Ментор булган булса, ул кыз берәр нинди духовный просветлениегә килгән булыр. Әйдәгез, без булай әйтәбез. Без буның бит инде сюжетты алга таба да бу кызның бит инде киләчәге бар, ниндидер. Ул бит киләчәк турында. Мондый гаиләдә нинди киләчәк? Әйдәгез, без ышаныйм. Ул кызны, ул теге убырлы карчык әбиең, ул бит инде безнең бик әйбәт әби булып чыкты. Киңәшләр биреп, эзләп табып, яңадан ярдәм итер дигән нәтиҗә шундый өметтә калыйк. Юк, мен килешәм Камилә белән. Дөресен әйткәндә. Менталь сәламәтлек мөһим. Бәлки күрешербез, бәлки юк. Уф, кайфларым төште инде менә. Шул Камилә тапшыруны төшерә башлар алдыннан гына кызлар бу шундый шәбәкият, моның бит мәгънәсе нинди яхшы дип утырган иде, менә кайфын төшердек. Әкият ахырына. Сез ничек уйлыйсыз, дуслар, бу әкият яхшы әкиятме әллә начар әкиятме?
Дуслар, шуның белән безнең чыгарылыш тамам. Әгәр дә сез ниндидер безнең фикерләр белән килешәсез яки килешмисез икән, безнең матур кызларга ниндидер комплиментлар әйтәсегез килә икән, яисә ниндидер әкиятләр турында бездән ишетәсегез яки алар турында безнең фикерләрне беләсегез килә икән, комментарийларда языгыз, безгә лайк куярга онытмагыз. Пока!